кешеге кадар сиздин гаризаларыңыз алынды. Мына бүгүнкү күндө кешеге күндө ошо гаризалар топталды. 41 катнашуучу өзүнүн тилегин билдирди. Бүгүнкү күндө мына анын бир нечеси келмеше калды, 38 катнашуучу болушат. Шуга көрө ар бирибизге оңуштар тилеше керек. Менин өзүмдүн 86 яшы менен бара анийим. Ар вакытта жырлаганда тил ачкычтары берсин деген экен. Сиздин ар бирибизге да тил ачкычтары берсин. Ар бирибиздин табышлары өзүнүн уйлаганча яңгырасын. Һәм мотор итеп биздин бүгүнкү ушу Жаманчалар жыр фестивалынын жюри келген биздин мәртәбәле жырчыларыбызга күркәм булып күрсәтсә бизи. Шуңа күрә инде конкурстун талаплары белән тагы бер тапкыр сезгә аңлатып үтәм. Һәр бер жырчыга biz 3 жырчы башкарылмыштыр. Аның иң беренчесе биздин татар халык жыры Абдулла Тукай сүзләренә язылган 52 жырын акапелла башкарган. Анысы инде 70-нче, 80-нче, 90-нчы еллардагы татар эстрадачылары инде бу күнгә эстрадачыларын батыртып башкарып күрсәтергә кирәк була. Шуңа күрә һәр берегезгә аңлашат килә. Бүгенге конкурстың жюри рәисе белән таныштырам. Безнең минем үземнең күмер җырчым. Тумыш белән Татарстанның Алтан шайында туып үскән егетебез. Бүгенге көндә шулай ук үзенең дәрәҗәсе белән күпләрнең күңеленә кирип калган җырчы Татарстанның атказан артисты Газинур Фарухшин. Шулай бүген сезне бәяләр Татарстанның халык артисткасы Захира ханым Сахариева. Татарстанның халык артисткасы бүгенге көндә Абдулла Тукай филармониясендә эшләүче җырчыбыз Резида Галимова. Шулай бүген сезне бәяләр инде минем якын дустым, берничә ел аралашабыз. Бүгенге Татарстанда да яхшы беләләр Башкортстанның танылган җырчысы Марат Шәйбәков. Иң яхшы мине бәяләүче кеше һәм сезне бүген шулай бәяләүче минем хатыным Люция Мусина. Менә безнең жюри әгъзаларына списокларына бирделәр. Безнең инде конкурсның тәртибе булай башкарылачак. А харфыннан башлыйбыз. Әйтик, Абдуллин, анасын китә Бахрамов, анасын бага башлана. Шуңа күрә инде җирәбәләргә сикереп бирбез. Безнең Гөлназ жюри әзерме? Әзер. Шуңа күрә беренче конкурсантны игълан иткәннән соң Гөлназ Бірінші конкурсатына игълан иткәннән соң икенчесе әзер булып торырга. Безнең звукалистларга да оңайлы булыр. Шуңа күрә бер җырчы җырлаганда монда звукалистларга килеп үзегезнең җырларыгызны бирсез. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле кунаклар, үзебезнең менә Жаманчалар 2017 җыр фестиваленең беренче конкурс көнен ачык дип белдерәбез. Уңышлар сезгә, рәхмәт.